Нәк бер атнадан Казанда фэшн ифтар узачак. Быелгысы 6-нчысы. Әле 2016 елда ук Җәннәт Минхаҗева хатын-кызлар өчен аерым мәҗлес уздырырга була. Авыз ашу йолалары шәригать буенча ничек кирәк шулай калган, эштәлеген кызыклырак итү өчен программага модалы кием күрсәтүне кертә. Эксперимент буларак башланганны кызлар ошатып кала. В этом году мы решили именно их поддержать. Быел без үзебезнең дизайнерларга игътибар юнәлттек. Шул рәвешле хатын-кызларга чит ил брендларына сыйфатлы альтернатива тәкъдим итәсебез килде. Монда өс киемедә су коену өчен бургини, көндәлек күлмәкләр, спорт костюмнары булачак. И верхняя одежда, это и буркини, купальная одежда для мусульманок, и просто повседневные наряды. Сыйы да шул, сәгате дә, нияте дә, әмма эштәлек башка. Әйтик, бу атнада спортчылар ифтарга җыелды. Беренче тапкыр аны джиу-джитсу буенча дөнья чемпионы Мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллинның остазы мәрхүм Айрат Кәлимуллинга багышладылар. Залда келәм хуҗалары, тренерлар. Бик җиңел бирде. Безнең балалар да тота, без дә тотабыз, әлхәмдүлилләh. Бергәләшеп шунда намаз укыйбыз, бергәләшеп шунда мәчеткә барып авыз ачабыз. Ислам тарихына күз салсак, пәйгамбәребез Мөхәммәд та спортчы булган, көрәшчеләр белән бил сынашкан, от чабышларында катнашкан. Безнең динебез барыбызны спорт белән шөгыльләнергә энди, чакыра. Һәрбер мусульман үзенчә спортсмен булырга тиеш дип уйлыйм. Һәр һөнәрнең үзенчәлеге бар. Эштә вакытта ураза тотуның да нечкәлеге була. Менә бу атнада Германиядә футбол матчын 65-нче минутта туктаталар. Авыз ашу вакыты җиткән икән. Командада мөселман уенчысы Мусыня хаты бар. Ул ураза тота. Судья аңа су кауып, авыз ачарга мөмкинлек бирә. Татарстанда быелдан төрле һөнәр ияләре өчен ифтарлар ешрак уздырыла башлады. Әйтик, Биектау районында мәдәният өлкәсендә эшләүчеләр авыз ачарга җыелды. Эш вакытында үзләре җырлаучы, биюче, нәфис сүз остасы булса да, бу юлы чыгышлар алар өчен иде. Ихтан торгачка батлыйм, бисмилла, бисмилла, һәр адымны атлыйм, бисмилла, бисмилла. Мондай очрашуларда гадәттә мөнәҗәтләр җырлыйлар. 7 яшьлек Ислам Хизбуллин конкурста җиңүчеләрнең берсе. Рамазан бәйрәм шикелле инде. Күп Коръән укыйм, намаз укыйм. Именно әтем белән бергә укыйм инде намазны. Ифтарның асылы изге. Көне буе начар гамәлләрдән, начар сүз, ашаудан тыелып торган мөселманнарны очраштыру, бер-берсенә якынайту. Тематик очрашулар бу кичләрне төрлерәк итә. Ифтар кылдыру, аны ничек атасалар да ифтар эчендә. Һәм ифтар кылып, кемдер ураза тотмаса да шунда бара, аны чакыралар, ул кызыга. Һәм иншалла уразаларга да керә. Татарстанның күп кенә мәчетләрендә дә ифтарлар көн саен уза. Түбән Каманың Җәмигъ мәчетендә ураза аенда көн саен 700 кешегә аш-су әзерлиләр. Бу юлы укытучылар җыелган. Күбесе татар теле укытучылары, башка тел белгечләре дә бар. Менә шулай безнең көн саен диярлек кунаклар кабул итәбез. Аларга сөйлибез. Вагазлар, хәзрәтләр керә, үзебез дә инде. Хәзер корпоратив ифтарларда модага керде. Коллективта ураза тотучылар эштән соң да бергә җыела. Мираж журналы ифтарны елда үткәрә. Менә калса ничек кенә уздырылса да, ул менә ул бик саваплы эшләр гамәлләрнең берсе. Һәм ул кирәк, беренчедән менә шушы дингә тартыру, әхлакый яктан чистарыну өчен дә кирәк. Ифтар өчен хәзерләнгәндә эшебездә пешеп чыкты. Ифтарларның классик варианты авылларда саклана. Аны монда гади итеп авыз ашу дип йөртәләр. Менә Лоиш районының Пәрәү авылында Зайнуллиннар гаиләсе. Төп нигездә 5 бала үстергән, бүген 7 оныклары бар. Зур гаилә Рамазан аен көтеп ала, авыз ачарга дип төп йортка туганнар, күршеләр җыелу үзенә бер күңелле. Туганнарыбыз бик күп. Татарлар гына түгел, төрле нация, милләт кешеләре дә бик күп. Бу йортка, бу нигезгә аяк басмаган кеше юк, Аллага шөкер. Ураза бик кыска. 30 көн генә, ләкин шушы 30 көн эчендә без табык урын һәм вакыт кашан туганнар белән бергә иебездә җыелышып, кашан хәзрәтне чакырып, хәзрәт безгә вагаз сөйләп, шушы ураза әһәмияте турында әйтеп, менә шуны онытмаска, чөнки ураза һәм гомумән Рамазан ул гаилә белән бәйле. Өйдә җыеласыңмы, банкет залындамы аерма юк ди хәзрәтләр. Иң мөһиме ифтарның асылы саклана. Намаз уку, күмәкләп авыз ачтыру, рәхәтләнеп аралашу. Рамазанның тагын бер кичен якын кешеләргә нәшәсендә уздыру. Темалары шул кишләрне төрләндерүче бизәкләре генә. Алия Хәйретдинова, Гөлнара Миңнеханова, Данил Филатов, Александр Лихачев. Яңа гасыр каналы.